Hayırlı erте, ilning töp telekanalında Tatarstan яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Иртәгә 1 октябрьдә бөтен дөнья өлкәннәр көне билгеләп үтелә. Күп функциялы үзәкләрдә пенсионерларны электрон документлар әйләнешенә түләүсез өйрәтәләр. Республика Милли китапханәдә төзекләндерү эшләре тәмамланды. Бина заманча технология буенча яктыртыла. Әкиятте кунакта. Казандагы балалар интерактив музей театрында куелышларны рус, татар, инглиз телләрендә карап була. Чыгарылышыбызны рәсми хәбәрләрдән башлыйбыз. Россия белән Беларусь мөнәсәбәтләре традиция буенча ныклы нигезгә ия. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин ике ил төбәкләренең 7нче форумында катнашучыларга видео мөрәҗәгатендә белдерде. Безнең дәүләтләрне гасырлар буена сузылган мәдәни һәм рухи элемтәләр, ныклы тамырлар белән берләштерә. Пленар утырышта катнашучыларга Беларусь җитәкчесе Александр Лукашенко да мөрәҗәгать итте. Форум Федерация Советында Мәскәү-Минск видео күпер режимында узды. Сүз Бөек Ватан сугышы турында тарихи хәтерне һәм дөреслекне саклау турында барды. Моннан тыш ике ил төбәкләре арасында мәдәни һәм икътисади багланышлар турында да сөйләштеләр. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин фикеренчә, әлеге чара хезмәттәшлек өчен яңа офыклар ача. Татарстан Беларусь белән икътисади яктан гына кызыксынмый. Халыклар ассамблеясында да Беларусиның спадчина, ягъни мирас җәмгыяте булдырылган. Җәмгыять Татарстанда яшәүче ватандашлары, белоруслар белән актив эшли. Парламент башлыгы ассызыклаганча, Россия-Беларусь хезмәттәшлеге төбәкләр дәрәҗәсендә дәвам итә. Принципиально важно то, что мы не прерываемся. Продолжаем контактировать, встречаться, сотрудничать. И для нас, для представителей Российской Федерации, вот, в частности региона России, были представлены вчера очень много регионов, выступали и ратовали за то, чтобы эти связи крепли. Юл хәрәкәте дәүләт иминлеге инспекциясы Татарстанда юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучыларны ачыклау буенча эшне көчәйтә. Сентябрь башыннан республика юлларында 32 кешенең гомере өзелгән. Тәүлекнең караңгы вакытында җәяүлеләрне топтату очраклары арткан. Профилактика максатларында трассаларда постлар көчәйтелә. Шәһәр районнарда рейдлар узачак. Транспортны исерек хәлдә һәм хукук таныклыгы булмаган килеш йөртүгә, каршы як полосага чыгуга, балаларны йөртү кагыйдәләренең бузуга һәм куркынычсызлык кайышларын игътибарсыз калдыруга аерым игътибар бирелә. Юлларда сак һәм игътибарлы булыгыз. Пенсионерлар һәм социаль пособиялар алучылар әкренләп мир карталарына күчә. Моны 1 октябрьгә кадәр эшләргә кирәк иде. Хәзер исә әлеге вакыт ел ахырына кадәр озайтылды. Яңа елдан мир карталарына пенсиялар, йөклелек һәм бала табу буенча пособиялар 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балага ай сайын, шулай ук 3нче яки аннан соңгы балалар туганда бирелә торган акчалата түләүләр күчерелә. Картаны рәсмиләштерү өчен күп функциялы үзәкләр яки пенсия фондының теркәлү урындагы бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Башка хәбәрләргә күчәбез. Иртәгә 1 октябрьдә бөтен дөнья өлкәннәр көне декадасы старт ала. Республиканың күп функциялы үзәкләрендә пенсионерлар өчен электрон документлар әйләнешенә түләүсез өйрәтү акциясе башланды. Торак коммуналь хуҗалыгы хезмәтләренә ничек түләргә яки табибка ничек язылырга? Өлкәннәр белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Вот зашли мы сейчас портал государственного муниципального Республики Татарстан. Фидаил Гыйзатуллин да укый башлады. Торак коммуналь хуҗалыгы хезмәтләренә дистанцион рәвештә түләү мөмкинлеген күптән ишеткән. Шуңа күрә пенсионерларны электрон документ әйләнеше белән тәэмин итү буенча акциясе турында белгәч, озак уйлап тормыйча үзәк бүлекчәсенә килгән. Монда аңа кайда керергә һәм кайда теркәлергә, барлык хезмәтләрдән файдаланырга кирәклеген аңлаттылар. Получение заграничных паспортов, водительского удостоверения, если они не хотят посещать именно сам орган. Шит ил паспортларын, машина йөртү таныклыгын алу тәртибен аңлатабыз. Россиянең дәүләт хезмәтләре, пенсия фонды һәм Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталында хисап язмасын булдырырга ярдәм итәбез. Булар белгечләр укытырга әзер булган юнәлешләрнең кайберләре генә, ә аларның эш нәтиҗәсе шунда ук күренеп тора. Дистәләгән пенсионерлар белемнәрен арттырган, киләчәктә үзләренә кирәкле күнекмәләрне алганнар. Миңа хәзер хокуклардан файдаланырга кирәк. Хәзер дәүләт хезмәтләре аша пошинаны 30%-ка азрак түләячәгемне белдем.
Бу хезмәтләрне мобиль кушымталар аша алу тагын да уңайлырак. Үзәк консультантлары алар белән дә аңлашырга ярдәм итәчәкләр. Иң мөһиме, кирәкле барлык документларның янда булуы. Чтобы зарегистрировать учетную запись, необходимо иметь при себе. Үзеңә хисап язмасын теркәсәң, үзеңнең паспорт һәм СНИЛС номерын истә тотарга кирәк. Әлеге акция барлык күп функциялы үзәкләрдә 3 октябрьгә кадәр дәвам итә. Айзилә Батырханова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Милли китапхана бинасы өчен нур терапиясы. Күптән түгел генә бинада ремонт эшләре тәмамланды. Комплекс яңартылды. Заманча технологиялар ярдәмендә бина эше яктырды. Реконструкция алдыннан архитекторларга катлаулы бурычны, ягъни тәрәзәләр аз булган бинаны мөмкин кадәр яктырак итү проблемасын хәл итәргә кирәк иде. Кояш нурларын махсус шахталар буенча күчерү технологиясын кулланып, бинаның йөзен үзгәртүгә иреште белгечләр. Тышкы кыяфәтләре белән алар гадәти яктырткычка охшаган, ә менә асылы бөтенләй үзгә. Махсус плафоннар аша кояш нурлары әнә шулай кабына. Республика милли китапханәсе бинасы архитектура күзлегеннән караганда катлаулы. Һәр бинага тәрәзәләр кую мөмкинлеге булмаган. Ярдәмгә комплекслы табигый яктырту системалары килгән. Светособирающий купол. Менә бу гөмбәз күктәге бөтен яктылыкны җыя. Яктылык көзге аша чагыла. Түбәдәге гөмбәз тыштагы яктылыкны үзенә җыя. Ул көзге истегенә эләгә. Аннан соң яктылык шахталар буенча бина эчендә теләсә кайсы урынга җибәрелә. Шулай итеп, кояш яктысы эшкә үтеп керә. Ну вот, собственно, тот световод, в который мы заглядывали. Так выглядит его светорассеиватель снизу, который равномерно распределяет солнечный свет по помещению. Артык яктылык булмауга борчылырга кирәкми. Китаплар өчен бу иң дөрес яктырту алымы. Ультрашәмәхә дулкыннар китапларның сакланышына тискәре йогынты ясый алмый. Укучыларның күзләре дә яхшырак саклана. Мондый тәрәзәләр яктылыкны күбрәк тарата. Моңа өстәп, акча да яңа кала. Чөнки кояш яктысы өчен түләргә кирәкми. Гөмбәзләрне дә аерым саклау таләп ителми. Махсус термосистема аларны кар ябышудан һәм пычрактан саклый. Шулай итеп, кояш нурлары китапханәнең иң караңгы почакларына кадәр барып җитә. Фанис Мөхәммәтов, Илмира Җәләева, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Казандыларга хәрби хезмәткә чакырылыш вакытында гражданнарның хукукларын саклау мәсьәләләре буенча консультациялар узырачаклар. Кайнар линия иртәгә 1 октябрьдә көзге чакырылышның 1 көнендә оештырыла. Булачак солдатларның һәм аларның ата-аналарының сорауларына Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил, республикабызның хәрби комиссариаты вәкилләре җавап бирәчәк. Кайнар линия телефоны иртәнге сәгать 9-дан кичке 5-кә кадәр эшли. Номеры экранда күрсәтелгән. Жизнь дается один раз. Иртәгә 1 октябрьдә Татар филармониясы бакчасында истәлек агачы утыртылачак. Әлеге традицияны Татар филармониясы 2015 елдан башлаган иде. Бүгенге көндә бакчада күренекле җырчылар, музыкантлар үзләре утырткан һәм арабыздан киткән шәхесләр истәлегенә утыртылган 18 җырчы үсә. Иртәгә 19 агачны дирижер Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе Анатолий Василевский утыртачак. Исемле агач маэстроның 80 яшьлек юбилее хөрмәтенә утыртыла. Башлана көндезге сәгать 11-дә. Буа районы Иске Тинчәли авылына 350 яшь әлеге юбилейлы датаны авыл халкы зурлап бәйрәм итте. Шулай ук бу көнне күренекле авылдашлары Кыям Абрамовка багышланган китапны да тәкъдим иттеләр. Очрашу, сагыну хисләре белән тулы бәйрәмнең иң матур мизгелләре алдагы язмада. Авыл кырыендагы аланда халык умарта күче кебек бәйрәм барысында җыйган. 70-нче елларда Иске Тинчәли авылына килеп, гомерен шушы авылда медицина тармагында эшләүгә багышлаган Гүзәлия Хәбибуллина мондый очрашуларны зур түземсезлек белән көтә. Дөньялар тыныч булсын, авырулар булмасын, исән-сау булыйк, балалар хәсрәте, аныклар хәсрәте күрмик. Без бик шатланып килдек бу бәйрәмдә. Бәйрәм кунагы Алмаз Хәмсин дә Иске Тинчәли халкының шатлыгын уртаклашты. Буда менә шушы Иске Тинчәлидә шундый зур вакыйга 350 еллык авыл тарихы. Бу гениальный әйберем, дахи бер күренеш бу. Шараның инициаторы әлеге авылда туып үскән Рәүф Ибраһимов 350 еллык юбилей авыл өчен зур әһәмияткә ия дип саный. Мен беләдерем дә авыл безнең күптәнгә. Но не диветрә керек интернетта миңа шундый
мәгълүмат туры килде интернет айында. Карасам 1670 жыл 350 как раз туры келе инде. Авыл җирлеге башлыгы Глия Шакирова бәйрәмнең инициаторына, оештыруга зур өлеш кертүче иганәчеләргә, һәр катнашучыга рәхмәтен җиткерде. Бүгенге бәйрәмне менә без Рәүф абый кайткан иде, иске Тинчәленең 350 еллыгын Глия үткәреп булмас микән дип. Була Рәүф абый, булдырабыз дидем. Һәм аның белән берлектә менә шушы халыкны без менә шушы матур алаңга җыйдык. Биредә шулай ук Марс Алиев җитәкчелегендә нәшер ителгән Кыям Абрамов эшчедән Совнарком рәисенә кадәр дип исемләнгән китапны тәкъдим иттеләр. Шушы авылда туып үскән гыйбрәтле язмышлы шәхесне искә алуда, шулай ук китапны язуга өлеш керткән аныгы Рафык Стрельцов, аның улы Булат һәм башкалар катнашты. Күп котлаулар яңгырады. Район үзешчәннәре күркәм бәйрәмне үзләренең матур чыгышлары белән бизәделәр. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Узган елның апрель айыннан бирле Казанда в сказке әкиятте кунакта дигән интерактив музей театр эшли башлады. Биредә балаларга интерактив театраль куелышлар 3 телдә: рус, татар, инглиз телләрендә тәкъдим ителә. Проект башлаганнан бирле спектакльләрне 5700-дән артык бала караган. Алар арасында Ханты-Мансийск, Сургут, Чиләбе, Самара, Санкт-Петербург, Калининград, Әлмәт шәһәрләреннән, шулай ук Ирак, Америка Кушма Штатлары, Мексика, Франциядән килгән туристлар да бар. Билгеле булганча, курчак, музыка, драма театрлары бар. Әмінә монысы уникаль. Ул Казанда гына түгел, республикада да бердән-бер. Без аны театр-музей дип тә тәкъдим итәбез. Это интерактивный театр-музей, в котором дети проживают сказку от начала и до окончания. Идея возник. Бу интерактив театр-музей. Анда балалар башыннан ахырына кадәр әкияттә яшәп ала. Моңа үземнең дә әни булуым этәргеч бирде. Мин балаларны әкият аша тормыш авырлыкларын җиңәргә, үзара мөнәсәбәтләргә, ярдәмчеллеккә өйрәтергә теләдем. Һәм күп кенә балалар китап укымый башлаганга күрә, әкият аша аларны кызыксындырырга мөмкин дип уйладым. Кызык һәм мавыктыргыч булсын өчен әкияттәге вакыйгаларга тәңгәл майданчык булдырдык. Әгәр бала авыл йортында икән, аның эчендә әлбәттә мич, бала мичнең ни икәнен белә, утынның ни булуын аңлый, тотып карый ала, мичкә менә ала. Безнең театрда балаларга бер кайчанда ярамый дип әйтмибез. Бездә һәр бала белән шәхси аралашу бара. Без 6-7 балага исәпләнгән кече төркемнәр туплыйбыз. Хәтта бер бала эчендә әкият үткәрелә. Бу уникаль формат. Әйдәгез әле, мин сезне үземнең бәтиләрем белән таныштырам. Әйдәгез, алар бер кашында күргән юк бәтиләр. Шулаймыни, хәзер таныштырам. Алар минем видеоларда күргән бар. И фотоларда. Алар минем бит җидәү. Бу бит инде интерактив театр. Балалар киләләр дә, кайберләре югалып калалар. Менә алар бит инде ияләшкән залда утырып театр карарга. Монда алар үзләре артист булалар. Үзләре катнашалар бу театрда. Бөтен сатылалар булышырга. Менә шул камыр басулар, бутка пешерүләр, кәҗә бәтиләрен ашатулар. Аларга бик ошый. Балык тоталар алар менә теремкәйдә. Бөтенесенә булышалар шулай. Менә нәрсә дип әйтим инде, шундый менә күңелле инде аларга. Үзләре шул театрның үзләре кичкенә кисәкләре булып чыгалар. Яш өчен инде безнең әкиятләр үзенең сценарийсы бар. Менә мәсәлән, иң кичкенәләр өчен бер яшьтән даже кечерәкләр бар инде анда балалар. Кем үрмәләп җириләр, аларга менә күңелле песи баласы дигән әкият бар. Күбрәк анда уенчыклар җыю, анда тиенгә булышу, аның чикләвекләрен җыярга, куянга булышу, төлкегә булышалар. Менә шулай бик күңелле үтә вакыт, аларга бик ошый. Сылы боткасын яраталар. Инде сылы? Юк, сылы. Сылы боткасы. Мандай боткасы бит ул ак була, вак, име? Сылы боткасы. Ай, хәзер күрсәтәм. Миңа булышырсызмы соң аларны ашатырга? Ярый. Без монда балалар белән бик еш йөрибез музей театрга һәм безгә бик ошый монда йөрергә. Бу бик уникаль театр минемчә. Без аны Instagram аша күргән идек.
күреп алдым, и ул мине электрип алды, үзенең эш телдә алып барыла торган форматы белән. Без бик театр сөючән гаилә, ирем белән без Камал театрына йөрергә яратабыз, Тинчурин театрына йөрергә яратабыз һәм киләчәктә менә балаларны да спектакльләрне яратырга, спектакльләргә йөрергә өйрәтер өчен без менә бу театрны сайладык. Интерактив форматында алып барылган спектакльләр балалар өчен мин бик кызыктыр дип уйлыйм инде мин. Чөнки балалар хәзерге заман балалары бик актив, бер урында утырып тормый торган. Шушы театрда бергә актерлар белән спектакльдә катнашу минем өчен балалар өчен бик мөһим. Безнең телебезне дә үстерү өчен безнең гореф-гадәтләрендә әкият аша, шушы ана теле аша балаларга җиткерү белән, минем өчен бик мөһим нәрсә инде. Карагыз әле, без сезнең белән яшелчәләр җыйган арада явыз бүре кәҗә бәтиләрен урлаган. Ай-ай-ай, кара әле син аны. Бүре, ала ярамый бит. Ник инде син бәтиләрне алып киттең? Я, әйт әле. Кәҗә, бәтиләрең синең бик юаш. Театрга килгәндә шуны әйтер идем. Biz үзебез гаиләбез белән кичкенәдән кызыбызны театрга йөртәбез. Моның сәбәпләре җитди һәм төрле. Чөнки менә безнең бүген туган телебез бит инде четерекле мәсьәлә булып тора. Беренчедән туган телне балага өйрәтү нисбәтеннән ул күңеленә сеңдерә. Монда татарча аралашу, монда геройлар белән күзгә күз карап очрашу, шушы әкияти геройлар белән мөмкинлеге бар бит. Менә бүген дә без бит Семир Козлятның татарча вариантын Җиде кәҗә баласы була инде татар телендә. Без аны безнең балалар карады, рәхәтләнеп, аларга бик ошады. Монда алар шушы кәҗә образындагы безнең артист белән күзгә күз карап очрашып, алар аны кәҗә апабыз дип йөртеп, теге ышанып, шушы үзләре дә шушы рольгә кирип китеп, бик тә мавыктыргыч иттереп, аңа ияреп йөрделәр. Һәм баланың фикер сөреше һәм әкияткә карата мәхәббәте дә арта. Шуңа күрә бу театр менә бүген килгән әле. Бик тә зәвыклы һәм бала күңелендә бик матур хис калдыргандыр дип уйлыйм. Яшьтәге балалар өчен үз репертуары бар. Менә мәсәлән, кичкенәләр өчен үз репертуарлары бар, зурраклар өчен үз репертуары бар. Һәр әкияттә, һәр яшь өчен инде үз кыенлыклар да ясыйбыз. Кичкенәләр өчен җиңелрәк булсын дип инде зуррак балалар өчен инде әзрәк читенрәк шигыльләр ясарга тырышабыз. Аннары безнең коллективта барысы да педобразование белән. Вот шуңа күрә балаларның психологияларын беләбез. Кай вакыт шуграк балалар килгәч, ничек җайлап җибәргәнен дә шулай итеп беләбез инде менә. Театрда балалар өчен әкияти мохит тудырылган. Декорация классик стильдә эшләнсә, дивар граффити стилендә бизәлгән. Интерьерлар идәге кебек җылылык һәм уңайлылык тудыра. Башкачым бар, конечно. Шулаймы? Менә бүрене кертмиләр инде алар минем күптән беләләр. Ә менә идә нинди куркынычлар көтеп тора икән безне. Театр ул бер мөгъҗиза, анда йөрергә кирәк, анда әти-әниләр балаларын йөртергә зарур, бик тиешле дип саныйбыз. Шуңа күрә бу Галиҗәнәп матур театр бинасына килүебезгә без бик шатбыз. Һәм инде мондагы эшләүче артистларга һәм җитәкчелеккә алдагы көндә дә менә шушы әти-әниләрнең күңел халәтенә туры килердәй, аларның таләпләренә туры килердәй, безнең халык аваз иҗат әкиятләрен, дөньяга чыгаруларын дәвам иттерсеннәр иде дигән теләктә калабыз без. Минем исемем Зибәрҗәт. Мин бүген спектакльгә килдем. Миңа ошады елгада су кыйнырга.
Benim ismim Emine. Min bugün teatr kardım. Jidel kece mina ışık idi. Nişek biz kod karardık. Kecelerini. Ramay akiyetlerge yaratan bir kategoriye. Spektakldan min yaradım masterclass. Әйтегезче миңа, сез нинди әкият карадыгыз әле? Jide kece. Дөрес, кәҗә һәм бәтиләре турында карадыгыз әкиятеме бит? Әйтегез әле без сезнең белән шул әкият буенча мастер-класс үткәреп алабыз. Спектакль тематикасына китереп мастер-класс үткәрелә. Һәм менә мастер-класстан соң кичкенә генә бүләкләр бирелә балаларга. Ул бик яхшы әйбер, чөнки балаларга истәлеккә әйбер кала. Идә балалар менә шул әйберләрне карап, тагын әйдә барыйк дип әкияткә, тагын әкият карыйк, нинди әкият бар, кызыксынучанлык килә балаларда. Ул бик мөһим. Шулай итсәң дә була. Мүгізләре бұра-бұла ішке қарап тұра тұрған болалар кәжәні. 4 яшькә кадәрге баланың әти-әнисе спектакльгә бушлай йөри. Бу гаилә өчен зур ярдәм. Безнең театрда теләсә кайсы инвалидлык төркеме балалары озатып йөрүче кешеләр белән бергә бушлай йөри. Барысы да 3-4 кешелек төркемнәр өчен җайлаштырылган. Шулай ук күп балалы гаиләләр дә бар. Әгәр 2 билет булса, өченчесе 50% ташлама белән бара. Шуның аркасында безгә Россиянең күп кенә төбәкләреннән, якын һәм ерак чит илләрдән, Нидерланд, Канададан 8 меңнән артык кеше килде. Әкият дөньясы да, театр дөньясы да бик якын. Гомумән әкият дөньясы бала күңеленә бәхет орлыгы сала торган дөнья дип уйлыйм. Алдагы көндәрдә дә шушы матур урынга килербез дип ышанып калабыз. Оештыручыларга зур рәхмәт. Тамашачылар без күп күрсәк тә, мондый проект башка юк дип әйтә. Һәм әлбәттә инде традиция буенча театр коллективына иҗади уңышлар һәм рәхмәтле тамашачылар телибез. В нашем лесу есть волшебное дерево. Смотрите, ему много-много тысяч лет. Да, нужно притронуться к нему ручкой и загадать желание. И ваши желания сбудутся, вы знаете? Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Әмин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубулашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.